Казан калаһында Татарстан башкортларының курултайы булып үтте. Кемдер һуң улар Татарстан башкортлары? Меңзәлә, Актаныш, Әлмәт, Мөслим, Олабуга, Ютазы, Азнакай һәм башка төбәкләрдә борын-борындан Мең, Юрмый, Байлар, Гайнә, Бүләр ыруларының Асаба башкортлары яшәгәне архив язмаларында һәм халык исәбен алу кагызларында асык сагыла. Кылгалига безнең һәйкәл 2005 елда Казанның 1000 еллыгына арнап куелды. Һәм әлбәттә безнең өчен ул бик зур горурлык. Чөнки әле бу 2005 елга тиклем Болгар дәүләтенең элекке башкалаһы Болгарга барган вакытта мин ундагы китаптар арасыннан Кылгалиның шунда башкорт икәнен белеп кайткайным. Онда шулай дип язылган бер кагыз укыгайным. Ул әйле башкортына Казанның уртаһында акыллы, ак сакалына матур итеп бронзадан һәйкәл куелган икән. Бу әлбәттә һәр башкорт өчен минеңчә олы горурлык булырга тиеш. Халыктың хәтерен дә үтереп булмай. Халыкты ягынан булмаган урында яһап та булмай. Ул ничек бар шулай инде ул. Халык үзенең хәтере менән дә, рухы менән дә, үзенең йөзе менән дә, үзе менән дә, үзенең холкы менән дә шул үзенең халкын кабатлай. Шуңа күрә мин уйлыйм, безнең тәрән тамырлы халкыбыз үзенең матур киләчәгенә бүгеннән горурланып, тәрән итеп, нигезен тагын да ныграк итеп куярга тиеш. Тагын да ныгытырга тиеш бит. Һәм үзебезнең культураны, үзебезнең белемде тагын да арттырырга, бүтән дөнья йөзенә чыгарга кирәк башкорттың шундай матур халык икәнен. Шуны әйтеп әйтәм килә. Башкорт халкы гомумән матур халык. Уның күңеле матур. Башкорт кызлары матур. Уларның күзләре йондыз күк. Егетләре матур. Улар туры күзле, тугрылар. Шуңа күрә бuna ошо матур менталитетлы мин уларның әз генә сыйфаттарын әйттем. Халыктың киләчәктә озын гомерле булып яшәргә хакы бар. Башкортларның күптәннән килгән әле Мәхмүд Кашгари вакытында 11-нче йөздә башкорт дип язылган беренче язылуы аңар чакта булгандыр ул. Азнакай, Ютазы, аннан соң Мөслим, Актаныш ул электән килә. Олар чынлап та ул якта электән башкортлар да булган. Һәм элекке Болгар җирләре алар. Башкортлар инде башкорт галимнәре. Менә Төньяк Көнбатыш башкортлары дип Татарстанның бөтен менә ул көнчыгышындагы Ютазы, анда Азнакай, Мөслим, Актаныш, Минзәлә шул тирәләрнең бөтенесен башкорт дип өйрәнәләр. Экспедициягә чыгалар. Әсфәндияров сезнең бик яхшы бер китап язды. Һәм ул бөтен Татарстанның шушы башкорт дип аталган районнарыннан материал җыеп кайткан, бик күп. Һәм кайда кемнәр тора, гаиләләре күпме, бөтенесен яхшырып тикшереп, ул китапны караган идем мин. Ул чынлап та булай яхшы эшләнгән әйбәт китап, башкорт авыллары дип язып биргән ул аны. Йыйында Татарстанның 12 районыннан вәкилләр катнашты. Уларның күбеһе Башкортстандан, Силәбе, Хамар, Пермь, Ырымбур өлкәләреннән, Урта Азиянан һуңгы 20-30 ел эчендә күчеп килгән. Ярсаллы, Түбәнге Кама калаларында химия заводын, КАМАЗ заводын төзүдә үз өлешен индергән башкортлар ошында ук төпләнеп дөнья көтә. Түбән Камала безнең ыраудан Турабыт Ишкилдән икенче тагын бер Алатай ягыннан Ишкилдән теге Илдар Сәхиуллович ул тора Дизикамскийда химкомбинатта теге начальник зам булып эшләй, ул теге яшькенә малай булһала, ул безнең Хутатибар авылыннан кайтып өйләнде. Мине хатын да үзе безнең якларда бик якын итеп кайтып йөри. Менә юл дуайга, зият шураяктан күрә инде. О, табигать матур дип, шунда куанып, килә ул кайтып йөргән вакытта, бу Рыкылдага урамда үтеп барайым, сакырдылар. Баят кустым килә иде. Пока мин тирә вакытта минең анда язмалар бар, шуны һиңә биреп калдырайым, кыбарт китереп. Бүтә булган туганнарга тиеш ул үзе безнең нәселләрен теге тапшырып барам инде. Һин бит баят ситтә йөрүһең ди. Шуга үзеңнең нәселләрен онытмаска кирәк дип, һинең балаларың бар дип, ул миңа шулай әйтеп өйрәтте. 74 елдан бeri Түбән Камада яшәйм.
оқыттым, мектепте оқыттым. Біздің ял отпуск деп айтайын енді. Әр вақыт жай болды нехіне машинаға отырала ауылға қайтып кетеміз. Әр вақыт, әр ел хайын ялда ауылда өткердік. Балалар да әр вақыт біздің жүрдіңдер. Но латағы өлеселерімнен, қартастарымнан бірге еріп, алар башқұртша үйренділер. Язмыштарын Татарстан менән бәйләгән Башкортстан улдары һәм кызлары өчен оешканлык, ихласлык, тәвәккәллек, үзара ярдәмлашу, туганлык хисләре, тогрылык хас. Башкорт халкының ошо асыл сифаттары безгә һәр заманда, һәр урында яшәр өчен дәрт илһам, бер-беребезгә таянырга ышаныс бирә. Был үзенчәлекләребезне файдаланып, яшь буынга тапшырып, һәр кайһыбыз булган һәләтен эшкә егеп, матур яшәйбез диләр улар. Башкортстан ерін шул тиклемлік яратабыз. Хағынабыз, үліп хағынабыз. Язмыштар алып кетті енді бізді сүт яқтарға. Мен өзім Кудеевканнан, Иглин районынан. Еш матур қала. Хәзер яшьтәр менән, башкорт яшьтәре менән осрашып, шулай дуслыгына, матурлыгына яшәп киттек инде, тату гына булып. Без ел һайын бер айга Әбиәлил районына кунакка кайтабыз. Әбиәлдәр һезгә күп сәлам. Без һезне хагынабыз. Бөтенләй Башкортстанга кайтып яшәргә ине, ләкин элекке һымак төйнәп кенә сыгып китә торган вакыт түгел. Вакыттар үзгәрде. Ярар, менә 2 малаем бар. Алар да Алла бирһә аякка батырһам, үстерһәм, может быть, Әбиәлдән бере матур гына авылына кайтып, өй хатып, кәзә хатып алып, шунда яшәргә туры килер. Биюне җирне яратам, шуңа күрә менә шушы үзебезнең башкортлар бергә җыелып, җырлап биеп, үзебезнең гореф-гадәтләрен саклап калырга тырышып, менә шул эшләр өстендә эшләп киләбез. Аннан инде менә хәзер лаеклы ялга чыккач, мин ныклабрак шушы эш белән шөгыльләнермен дип торам, чөнки әле эшләгән вакытта барысына да вакыт җитеп бетми. Бергә аралашып яшәйбез, концертлар куябыз, сабан туйларын бергә үткәрәбез. Бик күңелле, барыбер да туган якларда алдагы мәлдә Башкортстанга кайтып торырга исәбем бар. Туганнарыма күп итеп сәлам әйтеп калам. Гөлмәгаян абыйыма, Рәзифа апама, Мөҗәһит абыйыма, Фәннур абыйыма, Камил абыйыма, Луиза сеңлемә, ян-янсәрләремә барысына да сәлам әйтеп калам. Йыйынга Түбәнге Кама калаһынан Урал милли мәдәни автономияһы вәкилләре дәррәү килгән. Уларның Гөлнәзирә фольклор ансамбле Татарстандагы бөтә мәдәни байрамдарда, һабан туйдарда ихлас катнаша. Даже из этого выступления вы, наверное, заметили, какая активность челнинок и челнинцев. Это действительно генерация такой энергии, вот это все собралось в свое время. И хочу выразить очень огромную благодарность башкирскому народу за то, что когда в начале 70-х годов откликнулись и помогли городу Набережные Челны построить и город, и КАМАЗ. Спасибо вам. Мен Рәзилә, Учалы районынан, Ахун авылынан. Мен Құрылтайда бірінші тапқыр. Башқұрт обществосы бар біздің Түбән Камада, Урал деп аталайында. Мен онда бек тілеп кенә йөри башладым. Пенсияға шыққаш. Мен өзім Ахун авылында татарша оқыдық, біз башқұрттар болсақ та. Шуңа күрә мен башқұрт тілін ишетіп үстім. Ол миңа бик ялымлы, бик рәхәт, күңелемә ята торган тел булып тора. Башқұрт моңнарын тыңлыйм, башқұрт җырларын тыңлыйм. Без үзебез Нижнекамская 70-нче елдан яшәсәк тә, мен балаларымны да даже
Улымны да үзебезнең авыл кызына илендердек. Минем киленем дә Ахун авылының килене кызы. Без менә шулай итеп Башкортстаннан Түбән Камада бер семья булып, башкортлар белән аралашып, җырлап, биеп, хәзер инде пенсиядә булгачтында кешеләр белән аралашу бәхетенә ия булып яшәп ятабыз. 15 гаилә килеп төштек. 1974 елны этилен 450 производствосын күтәрергә. Біз шул Салават шәһәрендә этилен 60 производствосы бары, ул көче белән түбәнрәк, ә монда шундый зур япон производствосы ачылачак дигәч, яшәргә гаилә кургаштан битендә урында кирәк кайдыр яшәргә, 1 ел эчендә квартира бирәбез диделәр. Безнең начальник производства килеп монда Түбән Камадан алып килде безнең барыбызны да. Biz шулай итеп нефтехимияны күтәрдек, заводларын җибәрдек, берне түгел берничәне. Шунда үзебездә үстек, зурайдык, балалар үстердек, рахатланып яшәп ятабыз Түбән Камада. Кул эшләре минем кичкенәдән үк үземнең картаным өйрәтте. Мин 4нче класстан уже бәйлейем шәлнең кырыйлары. Менә бу кырыйларны барысында әнием уртасын бәйләп куяйы. Башкортстан шәлләре дип тәкъдим итәм. Үзебезнең Башкортстан өйрәтте бит аны. Аның хезмәте бит ул. Шуларны күреп үстем бит мин. Төп сыгышы белән үзләре башкорт дип исәпләнәләр. Мөслим районының ярты халкы милләте башкорт нәселеннән булырга тиеш алар. Үзләре әйтәләр, менә анда Катмаш авылына хәтта Уфимский губернияга элек караган диалектлары башкортса, минем башкорт икәнемне беләләр, ихтирам итәләр. Казан калаһында Башкортстандан килгән башкортлар да был төбәктә борындан яшәгән башкорт ыруларының тукымдары ла җитерлек. Уларның күбеһе әдәбият, сәнгать, театр, фән, бизнес өлкәләрендә күренекле шәхестәр. Безнең Казанда яшәүче, әйтик Шаллыда яшәүче, Түбән Камада яшәүче башкортларыбыз өчен Башкортстаннан килгән башкорт артистларының концертлары җитәрлек. Алар килеп торалар. Алар татарга да, башкортка да хезмәт итәләр һәм яратып кабул итәләр. Әйтик, академик театрлар безнең күптәнге традицияларыбыз бар, аралашып яши торган. Алар 2 елга бер үзара алмашып яшиләр. Театрлар, спектакльләр куялар. Аны инде хәзер теләсәң дә туктатып булмас иде. Башкортстан менән Татарстан араһындагы тыгыз бәйләнеш, мөнәсәбәтләрнең ихлас һәм эшлекле булуы башкортларның милли мәдәни ихтыяҗларын канәгатьләндерүдә зур роль уйный. Ике республика араһында икътисади, сәяси, мәдәни хезмәттәшлек буенча килешү бик күп куанычлы эшләргә нигез булып тора. Саба районында башкорттар юк дип әйтәләр. Бүтән җирдә башкорттар яшәй. Мен башкортса Саба радиона һөйләй башлагасты, бик күп тә шылтыраталар. Мин башкорт бит. Мин менә Силәбенә килдем. Мин Свердловскидан килдем. Бик күп таптым башкорттарны, бик күптәр шылтыраталар. Хатта Киров областында да шылтыраталар. Күкмара районынан башкортларның телдәре матур, башкортларның моңдары матур, башкорт халкы горур халык дип менә татар халкы уйда. Башкортстан республикаһында яшәгән татар милләтенең балалары меңдән ашу мәктәп гимназияларда туган телендә белем ала. Кызганыска каршы Татарстанда яшәгән башкортлар бындай шатлыкты әлегә күргәндәре юк. 5 ел элек Ярсаллы калаһының 11нче рус мәктәбе исендә башкорт мәктәбе асыла.
5 сыйныфтан торган мәктәптә бүген бер генә сыйныф 12 бала укый. Балалар саны аз булу сәбәпле бердән-бер башкорт мәктәбе ябылу куркынысы астында. Корылтайда Башкортстан Мәгариф министрлыгы был мәсьәлә буенча һорау куйды. Ике республика хөкүмәте вәкилләре һәм мәгариф итәкчеләре Татарстанда яшәгән башкорт балаларының туган телдә белем алырга хокугы хакында асыктан-асык һөйләшүгә күсте. Һәркем яр саллыла башкорт мәктәбенең артабан эшләүе буенча тәкъдимнәр, теләктәр белән сыгыш яһаны. Шалдадагы мәктәп проблемасы, әгәр инде Татарстан хөкүмәте, министрлык зур тырышлык белән ул мәктәпне ачкан икән, аны әлбәттә яшәтергә кирәк, эшләтергә кирәк. Әгәр ул мәктәп ябылса, аның уяты сезгә дә, безгә дә булачак. Ул уятны яңадан кайтарып булмый. Бер дигән татар гимназияларында да башкорт класслары ачарга мөмкиндер дип уйлыйм. Бу башкортларның үзләренә дә, хәтта безнең татар балаларына да, укытучыларына да бик кызыклы булыр иде, әйтик, бер түбә астында бер дигән әйбәт гимназиядә татар класслары белән бергә башкорт классы яки башкорт класслары булса, ул бер-береңне байытыр өчен, рухи байытыр өчен һәм аралашу, дуслык, туганлык өчен бер дигән. Татарстан Республикаһында бердән-бер Ярсаллык калаһында мәктәп, башкорт мәктәбе эшләп килә. Безнең уңыштарны һанап беткеһез. 5 ел эчендә, быел 5 ел булды мәктәбебезнең асылуына, укучыларыбыз төрле уңыштарга иреште. Башкорт теле укытучысы буларак, бөтә көсемдә, янемдә биреп, башкорт халкының моңлы йырдарын өйрәтәм. Безнең башкорт мәктәбе укучылары нигезнән гимназия асылһа, бу бик шатлыклы хәл булыр иде. Әлбәттә, әгәр балалар бакчасында һәм башлангыч сыйныфларда, инде әйтәбез инде урта мәктәпнең беренче, 9нчы сыйныфларга кадәр без әгәрдә туган телне бирә алабыз икән, бирәктә башлангыч сыйныфларда туган телдә укыта алабыз икән, бер фән генә түгел, тел генә түгел, башлангыч сыйныфларда гомумән укыту процессы туган телдә алып барылырга тиеш. Һәм балалар монда берничек тә рус теленнән зыян күрмәячәкләр. Аз комплектлы булса да, республикада бу юнәлештә эшчәнлек алып барылды финанслау буенча һәм ул шишелә дип әйтергә кирәк, чөнки безнең нормативлар гына булуга да карамастан, барлык шушындай мәктәпләр өчен төзәтмә коэффициентлар бар. Шуның нигезендә безнең меңәрчә балалар бүгенге көндә белем алалар, бу бирәктә авыл җирлегендә һәм шәһәр җирлегендә булган аз комплектлы класслар, булар барысы да шушы нигездә бүгенге көндә эшләп килә. Ләкин контингент өстендә эшләү мәсьәләсе беренче чиратта булырга тиеш. Бина мәсьәләсе ул беренче мәсьәлә түгел. Бина мәсьәләсе ул шишеләр, Чаллыда мәсәлән мондый реорганизация мәсьәләләрен, гомумән структураны үзгәртү мәсьәләләренә бик игътибар белән эшлиләр. Мәктәп чынлап та башкорт мәктәбе булсын өчен, тагын бер ягы өстендә эшләргә кирәк, сез бер-берегезне беләсез. Башкорт булган укытучылар да шушы мәктәптә эшләсәләр, ул тагын да яхшырак булачак. Милли мәктәп булсын өчен, анда милли рух булырга тиеш. Балаларның исемлеген бирделәр безгә, кала администрациясыннан мәктәпкә керә торган беренче. Шул балаларга өйдән өйгә йөрибез. Бүген менә беренче көн китә игъландар, күңел радиоһына һәм телевидениела, бигүш строкала. Шул игъландан һоң балалар мәктәпкә килер дип ышанабыз. Ә моңа хәтле ул игъландарны чыгарусы булмады. Менә без тотынып шулай эшли башлагач, комитет безнең Сәрия Галимияновна тоже башкорт хатыны, Ирек агай менә сөйләп шул комитет Рамазанна ул безнең иң беренче мәктәпте асуга бик күп көч салган шәхесебез булып тора инде.
96 елдан бері 49 мектепте башкорт воскресный мектебі эшләй. Мензеле алып барат, һәр елда башкорт балаларын укытып тора, ул 1-3 класска хәтле. Аларның матур итеп бейгәндәре, йырлыгандары, шуларда йөрәктә барһаң күздән яшьләр тамып кайта инде менә аларның өнерләренә. Мин үзем Белокатай районы Яңгай авылыннан. Йыйынга бары тик Башкортстандан күсеп килгән башкорттар гына сакырылган. Кызганыска каршы, нисәмә буат буена без асаба башкорттар дип яшәгән Меңзәлә, Актаныш, Ютазы, Әлмәт ягы башкорттары 1926 елда халык исәбен алган сакта татар дип теркәлә. Ләкин уларның 1000 еллык башкорт рухы, башкорт моңы бер кайдала югалмаган. Ул халыктың күңелендә, булмышында, хыялында. Башкортстанда менә яшәүчеләрне башкорт, Татарстан яшәүчеләрен татар итеп ясап бетерергә тырышу тенденциясе бездә дә, сездә дә бар. Ул бер табигый дәүләт күләмендә үк, дәүләт кушып эшләмәсә дә, ләкин дәүләт ишендә бара торган бер процесстыр инде ул. Абдыргайрами башкорт халкы Башкортстанда үсәр, чәчәк атар, татар халкы Татарстанда үсәр, чәчәк атар дигән тенденция белән бара дөнья. Аннан соң дөресен әйткәндә, менә 2нче елгы переписка әзерләгәндә, сез барыгыз да, берегез дә керәшендә түгел, керәшеннәрендә яздырмаска тырыштылар бездә керәшен дип. Керәшендә түгел, мишәрдә түгел сез башкортта түгел, бөтенегез дә татар булып кына язылыгыз дигән шундый күрсәтмә бирелде. Ул аның шоукымы хәзергә чаклы яши. Бер дә фәнни яктан да, хатта менә кешелеклек ягынан да акылга хыя торган әйбер түгел. Дөрес әйтәсез. Дөрес. Мин дә аны тәнкыйтьләп чыктым. Язып чыктым. Дөрес эшләмисез. Алай иттереп кенә халыкны туплап булмый. Безгә бердән-бер җитешмәгән як дип исәплим мин. Ул галимнәребезнең, тарихчыларыбызның аралашуы җитмәй безгә. Чөнки килеп туган тарихи проблемалар, бүгенге проблемалар нәкъ менә безнең галимнәребездән чыга һәм һәрберсе үз каланчасыннан, үз биеклегеннән чыгып үткәнгә бәя бирә. Шуңа күрә әгәр килешеп уртак бер фикергә килеп эшләгәндә безнең тормышыбыз да, яшәешебез дә, эшләребез дә башкарак булган булыр иде. Татарстан башкортлары алдында яр саллылагы бердән-бер башкорт мәктәбен хаклап калу бурысы тора. Шулай ук Түбәнге Кама, Казан калаларындагы якшәмбе мәктәпләренең милли-мәдәни үзәкләренең эшмәкәрлеге бөтә республиканы рухи, мәдәни яктан байтасак. Татарстанда яшәүче башкорт яшьтәре Башкортстанда үткән мәдәни, әдәби сараларда, семинар-конференцияларда, фестивальдәрдә даими катнашырга тиеш дигән корылтай карарлары бер тавыштан кабул ителде. Уларның үзләренең туган телләрен онытмаудары бигрәк тә шатлыклы. Шуннан йыр моңыбызны хаклаудары шатлыклы. Һәм менә татар халкы менән берләшеп бер проблемалар белән янып яшәүләре, әлбәттә бүгенге көндә барган сәяси яктан килеп сыккан милли мәгариф өлкәһенә кагылган төрле проблемаларга битараф булмаулары шатлыклы. Ата-әсәләр менән бик эшләргә кирәк һәм гәзит башкорт телендә оештырырга кирәклеге турында бик фәһемле тәкъдимнәр булды. Һәм бына радио, телевидение тапшырулары башкорт телендә оештырылырга тиеш. Татарстан Республикасының хөкүмәтеннән килгән вәкилләр дә улар ярдәм итәргә әзер булулары турында әйтеп үттеләр. Һәм бына әгәр дә башкорт балалары күбрәк булган калала, Ярсаллыла яки Казан калаһында гимназия, башкорт гимназияһы асу турында ла һүз булды. Һәм мин әйтәһем килә инде, бына ошо бүген 3нче курултайга хайланган делегаттар ошо юнәлештә бик әүдем эш алып баралар. Һәм бу фикерләр әлбәттә безнең Башкортстан Республикаһы ягынан да ярдәм булырга тиеш. Гел генә насар булып тормады. Шарттар булган вакытта халык әле яшәр һәм
Мин уйлайым, бына прогрессив алдынгы кешеләр, алдынгы хөкүмәт хуҗалары барыбер дә ошо табигатьтең үзе менән исәпләшеп, табигатьчә халыктың ничек бар шулай хаклап, ниндәйдер бер нияткә килерләр дип уйлайым. Чөнки дөнья шулай корылган, булган әйбердә бетереп булмай ул. Ул икенче төрлегә әйләнергә мөмкин, әмма ләкин теге Египетта ничә мең елдар көршәктә яткан буйдайды чәчеп карагандар икән, шуннан буйдай үтеп чыккан. Шуның күк яки тапылган ердә шул үлән тамыры калып, әллә ничә елдан соң асфальттарда тишеп чыккан күк, ул халыкла бетереп булмай, халык һәр вакыт яшәячәк. Булгар заманында булган авылдар әлеге көндә лә шул ук исемнәрен хаклап яшәп яталар. Унан алда булган урындар, авылдар, авыл исемнәре барысы ла әлеге көнгә тиклем яшәп ята. Ундагы халык да шуның дәвамчысы булып тора. Шуңа күрә башкорт халкы, Алла боерһа, яшәр, озын гомерле булыр һәм башка халыктардан бер дә кем булмас ди. Казан калаһында үткән Татарстан башкортлары йыйыны 2 регион өсендә эшлекле очрашуга әйләнде. Башкорт һәм татар халыкларының дуслыгын ныгытуга 2 республиканың да ил башлыктары, сәнгать һәм әдәбият әһелләре күп көч сала. Киләсәктә тарих һәм мәгариф өлкәһендә аңлашып яшәү 2 халыктың да файдаһына гына булачак.